Шермешен районының Қазандағы якташлык җәмгыяте республикада беренчеләрдән булып уешты. Җәмгыятьнең 30 еллыгын Созвездие йолдызлык арт резиденциясендә билгеләп үттеләр. Кочаклашып, ихлас күрешүләр, Шермешен осталары әзерләгән тәмле ашамлыклардан авыз итү, туйганчы җырлап бию хәтерләрдә озак сакланыр әле. Ә Шермешен якташлары концертыннан җыелган акча Украинадан эвакуацияләнгән гаиләләр һәм балаларга ярдәм фондына күчерелә. Очрашуның күркәм кызыклы мизгелләре Фәнис Мөхәммәтовның махсус репортажында. Кеше кая гына яшәмәсен, нинди генә зур дәрәҗәләргә ирешмәсен, күңеле белән кенде каны тамган туган җиреннән аерылмыйча, якташлары белән аралашып, хәл-әхвал белешеп, булышып яшәгәндә генә бәхетледер ул. Туган җир сагындыра да, яшәтә дә, өмет тә уята. Читтәгеләргә туган якның күгәргән кадагы да кадерле бит. Ширмешәнлеләр туган яктысы итеп, якташларына күңел җылыларын салып әзерләгән саллы гына күчтәнәчләр, кул эшләрен, иҗат җимешләрен тәкъдим итте. Ширмешән мишәрләренең бренды булган Подгорный биюе көй яңгырый башлагач, күпләр яшь чакларын искә төшереп, җилкенеп биеп алды. Әби бабайлардан калган биюдер инде ул, без шуның белән барабыз. Без мишәрләр бит инде, мишәр бию инде ул. Янәре Ширмешән буйларында туып үскән, гомер иткән һәм үзенең юлларын төрле якларга Рәсәй күләмендә булмасын, Казан күләмендә булмасын, төрле якларга читләргә чыгып киткән һәм үзләренең гомерләрен итеп ятучы якташлар белән берләшеп 30 еллык юбилей кичәсен үткәрәбез. Раушания Сәүбанова һәр якташы өчен җан атып яши. Оста оештыручы якташлар мәнфәгатьләре өчен иганәчеләрне дә җәлеп итә. Менә акчалата бирәбез инде шул очрашулар, менә истәлләр әзерләр өчен инде төрле менә китаплар алыр өчен менә шундый нинди мөмкинлекләребез бар, шул яклардан булышырга тырышабыз. Да, мәчетләргә менә кайткан вакытта инде тырышабыз килергә, күрешергә, менә мәчетләргә кайткан сайын кунакка бит инде менә кайтабыз. Ялларга кайткан вакытта шулай мәчетләргә менәргә тырышабыз, менә ифтарларда очрашырга тырышабыз, менә күрешәбез, Аллага шөкер. Якташлык җәмгыяте эшләнгән эшләре белән республикада яхшы билгеле. Һәр елны грант ата. Бу юлы районның җирле үзидарә җитәкчеләрен, мәдәният өлкәсендә казанышларга ирешкән якташларын зурладылар. Рәхмәт хатларын, истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Ширмешән бүген Казан уртасында гөрлей. Туманов Дмитрий Александрович бит инде безнең менә якташыбыз. Ул менә үзенең арт созвездие резиденциясын бирде сез якташлар җәмгыятен үткәрү өчен шул чарага. Бик матур итеп үткәрәбез, Аллага шөкер. Җыелалар, киләләр, халык сагынган, бер-берсен сусаган. Инде бит пандемия вакытында ябылып та тордык. Менә хәзер бергәләшеп, матур итеп гапләшеп, нинди сорауларыбыз бар, нинди авырлыкларыбыз бар, бергә киңәшеп, кемнәргә нинди ярдәм кирәк, бергә шулай ярдәмләшеп, матур итеп яшибез. Ширмешән осталары салган мишәрчә әйтсәк, түгәрәк әпәй, телеңне йотарлык бавырсак, кош теле, башка тәмтымнар барысы да туган як бизәкләре булып, балачак тәэсирләрен искә төшерде. Тансык шишмәсе суыннан кайнатылган кайнар чәйдән дә авыз иткәч, күңелләр тәмам җылынды. Безнең семьяда 5 бала, әти-әниләр укытучы булган. Шуның өчен безнең районда бер абыем туган Кармышта, бер абыем Лашманда, апам Таңбаядыр, Яминкәдә, безнең бөтен районда туып, киреп, эшләп йөргәннәр әти-әни. Түбән Каманың Нижканс нефтехимда эшлим, председатель правком булып, рәисе булып эшлим. Шуның өчен без кайдаларда эшләсәк тә, без үзебезнең туган ягыбызны яратабыз. Шуның өчен без үзебезнең районыбызны бер вакытта да онытмыйбыз, һәр вакытта без авылга ничек ярдәм итү буенча булышабыз. Сабан туйлары үткәрәбез, төрле спорт ярышлары үткәрәбез. Район күләмендә инде Ширмешәндә мин шахмат буенча турнир үткәрәбез. Без март аенда инде менә шуның өчен һәр вакытта без элемтәдә торабыз. Ну, у меня очень много здесь и одноклассников, и тех людей, с которыми я начал общаться здесь, уже будучи в Казани. У меня мой товарищ Фаниль Мухтарович Закиров, он одним из активистов, одних из
скажем так, активных участников землячества является. Вот с ним прежде всего я общаюсь, конечно. Ну и, конечно, вот тут Амир Валеев, Наиль Валеев. Это люди, с которыми я вырос на одной улице. Поэтому вот с ними в основном общаюсь. Это мое поколение. Пандемия чорында барыбызның да сәламәтлеге сагында уяу торган, тәүлек буена йокы, тыңгы күрмәгән табибларны, шәфкать туташларын хөрмәтләделәр. Конечно, безусловно, те, значит, земляки, которые живут в Казани, ну, наверное, мои ровесники, мы очень близко, тепло общаемся, помогаем друг другу. Вот Рамиль Айбатов, Аниль Закиров, Рафаэль Шакиров. У нас как бы тесное общение, мы регулярно созваниваемся, периодически встречаемся. Если есть необходимость, мы помогаем друг другу. Bizning tabiblar bek tirishdilar. Pandemiya vaqtida bek kishilar keldi, temperatura etdilar. Bizning poliklinika shtatniy rejimda ishladi. Bolalarning har bir bolani отдельный sortirovat etdik. Sessiyada bo'laydi biznikilar aytganda. Bolalarni, og'ir bolalarni, temperaturada bolalarni отдельно kiritdik. Har birisini o'zlarining krasnoy zona создавать etdik. Anda bizning vrachlar bek tirishib ishladilar. Район башлыгы Фердинат Дәүләтшин медицина хезмәткәрләренә тынгысыз эшләре өчен рәхмәт белдерде. Рәхмәт хатларын районның 90 еллыгы медальләрен тапшырды. Якташлык җәмгыяте активистларына да җылы сүзләрен җиткерде. То, что совершили подвиг вся наша медицина, включая и военную, которая разработала эти методики лечения этой опасной болезни. Ну и, конечно же, наши гражданские врачи совершили, наверное, один из самых великих подвигов в истории, в современной истории. Поэтому хотелось бы им сказать огромное спасибо за их труд. И, конечно же, хотелось бы им пожелать поменьше работы. Для этого, конечно, нам надо следить за здоровьем, чего я и хочу пожелать всем своим землякам. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Татарстан президентының эшмәкәрлек буенча киңәшчесе Фәрит Кадырганиев якташларына әнә шулай Тукай сүзләре белән мөрәҗәгать итте. Җәен каникулларны авылда үткәргән балачак мизгелләрен сагынып ис калды. Туган нигезләрне саклап яшәргә чакырды. Изге Рамазан аенда әти-әнисе туганнары белән Ширмешәннең үзәк мәчетендә ифтар ашы да уздырганнар. Bizning Çirmişen rayonunda İslam dininde ol bik şimdi zor dereceli religiya şunun içinde indemeye göre biz urazat tutuşular sаны arta, iftarlarga, teravihlarga kilüler. Hazır halal lifestyle divizinde şimdi produksiya çıkarıla başladı. Ve bu iftarlarda her avulda, üzəgi bizde Çirmişende bunda uzdırıla. Şuna aytasım kile, iki günlük mında Kazanda turuvchilar, qaysi bir tuganlar, Çirmişenden kiluvchilar birga yine belekey deymiz. Çirmişençe belekey, kichkina değil belekey. Мәчеттә авыз ачтырдык, ифтарга чыгырдык. Шуның өчен аралашабыз, Аллага шөкер. Ширмешән төбәге талантларга бай. Созвездие йолдызлык фестивале оештырыла башлаганнан бирле балалар актив катнаша. Гомерләрен сәнгать белән бәйләүчеләр дә бар. Фестивальнең генераль продюсеры Дмитрий Тумановның нәсел тамырлары да Ширмешәннең Илмәле авылына барып таша. Ул якташларына даими булышып тора. Башка якташларда туган як белән һәр даим элемтәдә. Барыбызның да менә уй фикерләрен бергә туплаучы як битен туган як. Һәр вакытта да истәү кайтып беребез еш кына безнең янда туганнар, ягъни авылда безнең туган авылда тора. Казанга килгәндә исә инде монда Казанда күп якташлар белән шулай аралашабыз. Чимшәннән дә киләләр. Кайберләре менә шундый сораулар бурчы, шалтыраталар еш кына. Çünkü bugünkü zamanda юридик bilimler olmasa büyük köp işlerini, meselelerini işlerge çiğten şuna göre buradan kilgen içe buluşabız yaklaşırlar. Мен өзім ағаш кесуші Краснодеревщик орыс çalап әткенде. Бұлай қазір музыкальный инструментлар ясый башладым. Добра, колкубыз, курайлар, сандыклар ясыйм, көп шкатулкалар, сувенирлар. Ағаштан нәрсе ясарга була, бүтінсін ясыйм.
Район мәдәният бүлеге җитәкчесе Рузилә Минхаирова очрашуга зур коллектив, 100дән артык башкаручыны алып килгән. Район һәм авыл мәдәният йортлары, сәнгать мәктәбе иҗат коллективлары, китапханәчеләр бар да тырышкан. Якташлар һәр чыгышны югары бәяләп, гөрләтеп кул чапты, кушылып җырлады, биеде. Якташлар онытылмаслык күркәм очрашуны бик озак сагынып сөйләрләр әле. Фәнис Мөхәммәтов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.